Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Лаеклы хезмәтләре өчен ЮКИДИ ветераннары рәхмәт сүзләре кабул иттеләр. Әлмәт нефть институтының чыгарылыш кичәсе узды. Каракүз Әлмәт фест этник фестивале үз эшен башлап җибәрде. Әлмәт районы бу елның гыйнвар-май айлары нәтиҗәләре буенча Татарстан муниципалитетларының социаль-икътисади үсеше рейтингында яңа лидер булды. Мондый мәгълүматларны Республика икътисад министрлыгы китерә. Рейтинг үзләре җитештергән төяп җибәргән продукция күләме, салым һәм салым булмаган керемнәр, гамәлгә кертелгән һәм гамәлдәге торакны гомуми мәйданы авыл хуҗалыгы җыелма продукциясе күләме һәм башка мөһим социаль-икътисади индикаторлар нигезендә төзелә. Әлеге топта Түбән Кама районы 2нче урында, Татарстан башкаласы Казан 4нче урында, унлыкны Алабуга районы тәмамлый. Россия дәүләт автоинспекциясе быел 85 еллыгын билгеләп үтә. Әлмәт районы буенча Россия ЮКИДИ бүлегенең кизү частиның утырышлар залында ветераннарны хөрмәтләү булды. ЮКИДИ ветераннарын бүләкләү чарасында Лина Хәсәншин да булып кайтты. Бу кешеләр дәүләт автоинспекциясе формулашының башында торган кешеләр. Аның тарихын яхшы хәтерлиләр һәм хәзер лаеклы хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләре кабул итәләр. Дәүләт автоинспекциясе оешуга 85 ел тулу уңаеннан Татарстан ЮКИДИ ветераннары советы рәисе Валерий Савкин ветераннарны котлады һәм бүләкләде. Әлмәткә Татарстанның көньяк-көнчыгышына килгән ветераннарга юбилей медальләре һәм дәүләт автоинспекциясенең гамәлдәге резервы дип исемләнгән истәлекле китаплар тапшырды. У нас из 451 человека сдали 350 ветеранов анкеты. Тахир Минәхмәтов Әлмәт экзаменацион бүлеге начальнигы, милиция подполковнигы булып лаеклы ялга чыккан кеше. Милицияга комсомолдан эшләргә җибәрәләр иде. Шуның белән милициядә эшли башладым ди ул. 1973 елда патруль пост хезмәтендә юлда эшли башлый. 75 елны дәүләт автоинспекциясенә күчә һәм шунда 2009 елга кадәр эшли. 1975 елдан юлда патруль хезмәте инспекторы, старший инспектор, старший госавтоинспектор, командир взводы булып эшли. Соңгы должность Әлмәт экзаменацион бүлеге начальнигы, подполковник дәрәҗәсендә пенсияга чыга. 2009-дан мин пенсияга чыктым, менә ветераннар оешмасында. И тем более бик тә канәгать оешмадан. Ни өчен дигәндә, ул менә бундай оешма бик әз. Татарстанда ул 1-2 генә. Әлмәттә иң көчле ветераннар оешмасы. Безнең Әлмәтнең менә ветераннар оешмасы, без анда да учетта торабыз. Ул Татарстанда юк андый. Бу көнне шулай ук айрым бүләкләр, мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр дә тапшырылды. Это знак, как орден у нас считается, ветеранский орден. Здесь изображен Щелоков, министр Щелоков, министр СССР, который очень много сделал для советской милиции. Ни один министр столько не сделал, сколько сделал он. Поэтому, Дмитрий Петрович, от всей сердца поздравляю вас. Спасибо. Дмитрий Кухаркин дәүләт автоинспекциясендә 30 ел эшләгән. Аның каршында яшь Әлмәт юл билгеләре, светофорлар, әйләнмәле хәрәкәт белән кисешүләр белән баеган. Юллардагы куркынычсызлыкка юнәлдерелгән күп кенә мөһим проектларны финанслау белән нефтьчеләр шөгыльләнә. С помощью финансирования Татнефть берләшмәсенең финанслау ярдәмендә СССРда инструменталь диагностика буенча 7нче станция төзелде. Алар безнең Советлар Союзының кайбер шәһәрләрендә бар иде. Бу Мәскәү, Ленинград, Минск, Киев, Баку, Волгоград. Һәм аларның тәҗрибәсен Әлмәттә дә кертергә карар кылынды. ЮКИДИның ветераннар оешмасы актив эшчәнлек алып бара һәм һәр ветеранны игътибар һәм кайгыртучанлыкта яшәтергә тырыша. Ветеранская организация госавтоинспекция. Безнең дәүләт автоинспекциясе ветераннар оешмасы 10 ел дәвамында Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының барлык ветераннар оешмалары арасында 1нче урынны алып тора. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалауда актив катнашабыз. Балалар белән дәүләт автоинспекциясе Эчке эшләр министрлыгы музеенда да, мәктәпләрдә дә очрашабыз. Быел Россия буенча 11нче сыйныфны барлыгы 700 меңнән артык укучы тәмамлаган. Статистика мәгълүматлары буенча вузларга мәктәп тәмамлаучыларның якынча 60% һәм көллиятне тәмамлаучыларның 30% керә. Кичәге мәктәп укучылары вузларга керергә әзерләнсә, вуз студентлары кулларына инде диплом алалар. Әлмәт нефть институтының чыгарылыш кичәсендә хәбәрчебез Алсу Амирова булып кайтты. Яшьлекнең иң күңелле мизгелләре студент чаклары белән бәйле. Бүген Әлмәт нефть институтының 305 студентына диплом тапшырдылар. Алар өчен бу ямгыклау көне булып тора.
Яшьләрне тормышларындагы иң мөһим көннәрнең берсе белән Нефть институты ректоры Александр Дьяконов котлады. Ул билгеләп үткәнчә дипломнар тапшыру институт белән юллар аерылуын символлаштыра. Считаю, что наш институт один из лучших. Безнең институт Россия Федерациясе буенча нефть тармагы өчен кадрлар әзерләүче югары уку йортларының иң яхшыларының берсе. Бүген сез безнең вузны тамамладыгыз, менә дигән белем алдыгыз һәм бу сезнең һөнәри эшчәнлегегез өчен ачкыч булып тора. Котлауларга Тимур Дагманов та кушылды. Шәһәр һәм район башлыгы ассызыклаганча, Әлмәт нефть институты республика яшьләре өчен генә түгел, ә чит ил яшьләрен дә җәлеп итү ноктасы булып тора. Ул шулай ук яшьләргә киләчәктә уңышлар теләде. Студенчество все-таки это, наверное, самый... Студент тормышның иң ваемсыз, иң күңелле, иң якты чоры. Ул һәр кешенең яшьлеге һәм күңеллеге белән мәңгегә бәйләнгән. Сез бик яхшы белем алдыгыз, сезнең алда җитди юл. Быел Әлмәт нефть институтының барлыгы 305 студент тамамлады. Шуларның 235-е бакалавр, 48-е магистр дәрәҗәсен алды. 51 кеше институтның кызыл дипломга лаек. Быел Әлмәт нефть институтының барлыгы 305 студент тамамлады. Шуларның 235-е бакалавр, 48-е магистр дәрәҗәсен алды. 51 кеше институтның кызыл дипломга тамамлап чыкты. Минемчә бездән соң килгән беренче курслар үзләрем безнең сыман күрсәтә алыр һәм киләчәктә олы уңышларга барып Шунда мөһим көнне балаларына, оныкларына таяныч булып, аларның туганнары һәм якыннары да килгән иде. Гомере буе геолог булып эшләгән Михаил Алексеев тормыш иптәше белән оныгы Викторның кызыл диплом алган вакытын күрергә килгән. Үзем Татнефть системасында эшләгәч, оныгының да шунда эшли башлавын теләр идем, чөнки бу компания тотрыклы тормыш чыганагы булып тора диде Михаил Алексеевич үзенең теләгендә. Эшләре булсын, тәртипле генә семья корсыннар, диплом нары булсын, ничек тәбәрәзрәк әйтергә инде. Шул гына. Алсу Амиров, Дамир Курбанов, Яңалкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Татнефть компаниясының Хәйрия фонды ярдәме белән оештырылган Кара күз Әлмәт фест этник фестивале үз эшен башлап җибәрде. Ул 10 мәйданчыкта узачак. Фестивальдә музыка тыңларга, рәсем сәнгатен өйрәнергә, тәмле ризык татып карарга, талантлы артистларның чыгышларын карарга мөмкин. Рәсем ясарга өйрәтүче мастер-класста безнең хәбәрчебез Алсу Амирова булып кайтты. Әлмәттә Кара күз фестивале үз эшен башлап җибәрде. 8 июльдән 11 июльгә кадәр шәһәребезнең 10 мәйданчыгында воздух заманча хореография фестивале, Зеленый фитнес, Бардовский фестиваль, уеннар һәм мастер-класслар белән үрелеп баручы гаилә фестивале, татар музыкасы фестивале, шигъри слэм, Европа һәм Азия арасында һөнәр йолдызлы күргәзмәләре, арт-квиз, интеллектуаль тематик викторинасы һәм башка чаралар үткәреләчәк. Фестивальнең беренче сәгатьләрендә рәсем ясарга өйрәнүчеләр өчен мастер-класс үтте. Бүген Кара күз фестивале кысаларында менә шушындый рәсемнәрне һәрбер теләгән кеше ясарга өйрәнә ала иде. Монда рәсем ясарга өйрәнергә теләүчеләргә барысын да күрсәтеп, аңлатып бирделәр. Мольберт, краска материалларны оештыручылар һәр кешегә әзерләп куйганнар иде. Акриловый краска белән холстларда рәсем ясыйбыз. Көн саен төрле рәсем ясаячакбыз. Менә бүген мондый рәсемнәр, икенче көнгә икенче рәсемнәр була. Менә көн саен төрле рәсем, 2 сәгать эчендә бер рәсем ясыйбыз һәм һәр рәсемне үзе белән өйләренә алып китәләр инде. Без 30 кеше өчен генә әзерләгән идек. 30 кешене утыртып булдык, калганнары икенче көнгә килсәләр инде аларны каршы алабыз. Матурлык иҗат итү теләге белән янган мастер-класска килүчеләр кыска вакыт аралыгында ак бит һәм краскалар ярдәмендә үзләренә картиналар ясадылар. Рисовать, ну, во-первых... Мин монда рәсем ясарга өйрәнергә килдем. Рәсем ясау беренче чиратта күңелне тынычландырырга булыша, игътибарны арттыра, нинди дә булса проблемаларны хәл итү җиңелрәк. Ярминкәләр һәм урам чыгышларының күп гасырлык традицияләре ята торган чаралар Татнефть компаниясының Хәйрия фонды тарафыннан оештырылды. Фестиваль программасы белән этнофестиваль ВКонтакте төркемендә танышырга мөмкин. Алсу Амирова, Дамир Курбанов, Яңалкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Россиядә 8 июльдә билгеләп үтелә торган изге князь Петр һәм аның хатыны Февронияны искә алу көненә багышланган бәйрәм. Гаилә тормышыбызда булган иң мөһим нәрсә. Ул бер-беребезне яратырга һәм хөрмәт итәргә, якыннарыбыз турында кайгыртырга өйрәтә, авырлыкларны җиңәргә булыша. Бүгенге бәйрәмнең төп геройлары тату һәм бәхетле гаиләләр. Аларның бер мисалы булып Әхмәдуллиннар гаиләсе тора. Быел парның юбилее, алар инде 35 ел бергә. Гаилә бәхетенең сере нидә икәнен алар тәгаен белә. Бер-береңә шарыла. Без инде ул вакытта без өйләнешкән вакытта телефон да юк, драйвер да юк. Мин колхозда эшлим, иртән чыгып китәм. Төнлә кайтам, малайлар
Etimizni bilen turamı degen şaklarda boldu endi. Хатын кыз буларак, хатын кыз иң беренче сабыр итәргә тиеш. Бала тәрбияләгәндә дә, тормышта да сабыр итеп яшәсәң, бөтенесенә дә түзсәң, яшәргә була. 4нче июнь Осия Нурмөхәммәтова һәм Габдулхак Хәбиров зур юбилейларын билгеләп үтте. Алар инде 70 ел бәхетле гаилә. Габдулхак Хәбиров сугыш тәмамланганнан соң тагын 7 ел Совет армиясендә хезмәт итә. 1950 елда туган ягына кайткач, булачак хатыны белән таныша һәм бер айдан алар гаилә коралар. 3 бала тәрбияләп үстерәләр, игътибарсыз калмыйлар. Алар турында балалары гына түгел, 5 оныклары һәм шул кадәр оныкчыклары да кайгырта. Юбилярларның гаилә бәхетенең сире нәрсәдә дигән сорауга үз җавабы бар. Бик әйбәт, мотор яшадык. Бер-беребезгә авырсызлар әйтмәдек. Менә шулай. Күңелле тормыш. Агазага булмады, тавыш чыкмады. Яшәдек әйбәт. Бер-беребезне тыңлап, яратышып дип әйтсәң дә була бит инде. Соң мәхәббәт тә бардыр инде. Мәхәббәтсез тормыш булмас бит инде. 70 ел бергә яшәрең менә бер-берен яратмасаң. Эчкәндә дә гел мин арга карап утырам. Бүгенге бәйрәм бөтен гаилә белән бергә җыелып, үзләренең туганнарын, якыннарын кайгыртуны күрсәтү өчен менә дигән форсат. Гаилә ул җирдә булырга мөмкин булган иң кыйммәтле әйбер. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Йөзі бойынша Европа біріншілігі 2021-де жеңу біздің шәһәр үшін зор оңыш. Европа біріншілігі 6 июльден 11 июльге Римда уза. 18 яшьлек Әлмәт йөзүчесе Европа біріншілігінің яшь үсмерләр стартында яхшы нәтиҗә күрсәтте. Россиялыларның нәтиҗәсе 3 минут 19 секунд. Икенче урынны Румыния йөзүчеләре яулады. Бронза Польша командасында. Тренеры Вәлиәхметова Светлана Ришатовна. Луч телекомпаниясының 30 еллыгына багышланган «Золотой голос Альметьевска» беренче телевизион проектында Әлмәттән һәм районыбыздан 34 кеше катнашты. Безнең конкурста катнашучыларның һәр кайсы үзенең музыкага булган мәхәббәтенең башлану тарихына ия. Эштә, көндәлек эшләрдә, гаиләдә җырлаучы йөрәкне туктата алмый. Безнең проектта 18 яшьтән алып 80 яшькә кадәр булган төрле яшьтәге җыр-моңга гашыйк катнашты. Һәр конкурсант үзе нинди җыр белән чыгыш ясавын хәл итә алды. Ә менә проектның җиңүчесе кем булачагын сез хәл итә аласыз, хөрмәтле тамашачылар. Конкурста катнашу өчен гаризалар кабул итү туктатылган инде. Алда финиш туры һәм халык тавыш бирү юлы белән иң яхшы җырлаучыны сайлау. Ошагын башкаручыны бүген 8 июльдән башлап безнең ВКонтакте битендә якларга мөмкин булачак. Тавыш бирүнең беренче этабы 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Луч телекомпаниясе 30 еллык уңайыннан «Дорогая редакция» балалар конкурсын башлап җибәрде. Катнашу өчен рәсем һәм видео котлауларны үз Instagram битләрегезгә 15 июльгә кадәр урнаштырырга һәм «Дорогая редакция» хэштегын куярга кирәк. Безнең официаль аккаунтны билгеләгез. Луч _ТВ. Уңышлар сиңа, яшь тамашачыбыз. Ә хәзер уңышлы көннәр теләп, сүзне «Твое лучшее утро» тапшыруы алып баручы хезмәттәшләремә тапшырам.